Фигаси, таң кайсы миннен карап образ ясаган инде. Син соңғы арада гел минемездерден йөрисең әле. Татарстанның халық артисты Ришат Төхвәтуллин. Можно? Субханаллах. Bunday ялтыравык пенсионерларга шу, что ли? Сенің нәрсә балаларга утренникларың биттеме ни? Мен теләсә кайда җырлыйм, брат. Чөнки кырык бызга катмаган. Әкрен. Мондай урыныкка акчаны җитмәс. Аткалол. Ну и чё, бер тапкыры булды, абынганмын. Юк инде, Марат. Бер генә түгел, яратасың син кешенекен. Не понял. В смысле? Сен ещё сәхнәдә өчеп йөреп башың әйләнде, что ли, а? Ни с кем меня не перепутал. Сандугач. Юк. Әсин. Тукран. Гафу итегез. Кадим әфәнде барыбызны да асып куйганчы сәхнәгә рәхим итегез. Бар. Разогревай.